Мин дә дусларымны чакырган идем. Кәрим, мин никтер дулкынланам. Залда шактый халык җыелган. Борчылма, Ислам. Тамашачылар белән элемтә табыр өчен бер генә сүз кирәк. Нинди сүз? Сәлам! Сәлам. Бүләкләү өлешен башларга вакыт бар әле. Әйдә, Кәрим, уенны дәвам итик. Бүген барыбер мин җиңәм бит. Хыялый, мине җиңәргә әле сиңа. Синең каршыңда киләчәктә бөтен дөньяга танылачак киберспортсмен басып тора. Менә күрерсең. Кем хыял итер әле монда? Әйдә, куып. Әйдә тагын бер дубль. Әйдә. Так. Кыяфәтем шәпме? Рәхмәт. Так. Оп. Кичәге роликны күрдеңме, ничә кеше караган? Мин караганда 5000 иде. Хәзер 12000 булган. Шәп. Әйдәмне дә төшерә аласың. Әйдә бас. Биби, яңа мультфильмны күрдеңме? Кызык, нинди анимация, нинди графика. Булар тагын бөтенесе телефонда. Безгә тамашаны башларга кирәк. Исәнмесез? Алып куйыгыз әле шул телефоннарыгызны. Мин бер кызык эксперимент уйлап таптым. Ой, башлана инде. Кәрим, Әмир, Зәйнәп, Алима. Ишетәсезме сез мине? Нәрсә булды? Кем җиңелде? Әллә яңа тренд чыккан? Так, басыгыз төшерәм. Әйдә. Менә булай. Так, булай. Нинди кешеләрсез сез? Мин бер кызык уйлап
Міне, күнде яңа эксперимент мұның. Қойғыз әлі телефонларыңызды деп қышқырғанда, әне дауышлары шықты сыма. Иә енді. Әйдә, сөйлә инде, сөйлә. Туташлар һәм әфәнделәр, сез әзерме? Әзір. Хәзер сезнең күз алдында моңа кадәр әле булмаган химик эксперимент булачак. Қарағыз әлі. Қол бұлай. Тағын нәрсе ойлап таптың инде. Вакыт машинасы. Вақыт машинасы. Әйе. Сен нәрсе инде? Ышанмасагыз карагыз. Безгә ясалма интеллект ярдәм итәчәк. Ясалма интеллект? Хәзер. Ясалма интеллект. Сәлам. Сәлем, биби. Күрдегезме? Ну, Биби, сен шын артист. Әйдә, дәвам ит, бу видео миллион карау җыячак. Әйе, шундый рәвешен килештерәсең. Чынлап та вакыт машинасы булыр сыман. Тәк, күзлекләрегезне киегез. Бик нык күзләрегез чагылачак. Алима булыш әле. Так, экспериментны башлыйбыз. Ясалма интеллект, син безнең беләнме? Мин монда. Сезнең белән. Вакыт машинасы ясау өчен безгә синең ярдәм кирәк булачак. Колбыга нинди элементлар салырга? Вакыт машинасын ясау өчен колбыга лимон согы, сода, кайнаган су, кайын яфрагы салырга кирәк. Так, булышыгыз. Менә лимон сога бугай. Әйе. Так, менә монысы сода. Кайнар су. Әйдә сал. Так, берничә кайын яфрагы да табылды бугай. Салабызмы? Әйдә, мин салам. Так. Воу, ничек шәп. Әйе, бик матур. Матур. Вакыт агасың. Кайчан туктап каласың. Кайда гына йөртми вакыт гафис адәм баласы. Вакыт агасың. Кая алып барасың? Тәңгә. Әни мин куркам.
Урманда? Мен мында нешік келіп біләктімсің, әне? Бұл дүнияда мында мотор болмаған урынlar боламыны? Мында мотор яңа күлмәклер yok. Яңа трендлар түшірер үшін локациялар да yok. Әне мен мында нешік келіп біләктім, әне алып кет, мені мұндан артып дойдым, әне! Күйдеп кышқырма. Мында сені бары бір ишітмес. Шыннан да, біз мұнда нешік келіп әлектік соң. Биби, мен білмеймін, мен бір шайырып қына ойнаған едім. Бұға yok тиренге кетер деп ойламадым да. Нешлейбіз енді қазір? Туқтағыз. Нешікті үйге елні табырға керек. Әйдәгіз навигатордан қарайбыз. Так. Әлімде yok. Менде де yok. Менде де. Сізді әлімде гіне yok. Менікі міне бітірлей сүнді. Менікі де. Аяғымны кімдір түшілей, алып қойғы шыны. Қырмысқа бар мінген. Қоқта түшірінде ой Аллам. Гіл проблемайсы сында тұрасың. Мұнданнан да башқа проблемабыз зұр. Нешлей біз? Биби, өзің шуалттың, өзің yolын тап. Әйді экспериментіңні қобат ясада, кері қайтық. Мен ясай алмайым. Нешік енді ясай алмайсың? Онда бит интернет yok. Ясалмайын селек та yok. Демек химик элементлар да yok. Мене сиңа ойыннан оймақ. Нешлейбіз? Урманнан шығу yolын іздейбіз. Әйдәгіз, жылап ұтырып, іш пішмәс. Әнәтігіз сұқмақ тағайын, бізді шахар шетін алып шығырға тиеш. Ярар, барып қарайық. Әйдәгіз. Кеттік. Шықтық ақыры. Қарағыз әлі бұлар не işlediler ол? Газон құралар, көрмесің мені? Газон шапқыштары бигрек сәйір. Газонлары да биік өскен. Ие. Ай Аллам, күні бойы интернетте отырасыз.
Үзегез бер ни белмисез. Нинди газон кырсыннар ди? Пешән чабалар алар. Пешән чабалар? Нәрсәгә? Сыерларга. Нәрсә? Сыерлар? Сыер сиңа кырмыска гына түгел шул. Паникага бирелмибез. Безнең әле кайтып җитәсе бар. Мин сыерлардан куркам. Син монда кайда сыер күрдең соң? Сын биби әйтте бит. Мин сыерларга пешән чабалар дидем. Сыерлары монда түгел бит инде аның. Ягез, нишлибез? Шәһәр күренми әле монда. Дуслар, бу төш түгелме? Әшеметегез әле берегез. Авырта. Авырткач точно төш түгел инде. Эх, теге кияттәге кебек тиз йөрүшле итекләр булсын иде хәзерә. Аяклар арыды. Әйе, шул бик арды. Салкын. Тимер аяклар. Туктагыз. Әле генә җәйде. 1 минутта кыш килде. Без килеп беләктек бугай җәмәгать. Дусларым, мин аңламыйм. Нәрсә бу? Тиз йөрткәч итекләр. Нәрсә булсын? Шуп кына барасың. Әйдәгез, киябез. Бәлки өйгә алып кайтыр. Әйдәгез, Карыйп. Әйдәгез, каян алдык, шунда куйык. Әйдәгез. Эй, сез кая? Кызык җәй. Менә бу яхшы. Фәт. Җәйе яхшы, хәлләр мөшкел. Сәгать ничә икән? Тыйма тапшыруын карамый каламы инде бүген? Ә мин 12-дә яңа тренд нәләрмен дигән идем. Мин аңламыйм. Бу әкият дисәм, без өчен чынлык дисәм, әкияти хәлләр. Шунысы сәер. Син әйткән әйберләр минуты белән тормышка аша. Әйдәле, өйгә алып кайта торган берәр теләк булмаса. Әйдә. Шуны. Ярар, теләп карыйм. Җил, җилкәем, ничек нечкә билкәем, асылыма алып кайт, ничек юллар табыйм. Монысы ни тагын? Тагын аяк киеме? Әйдәгез, киям.
Шикләре бигетәләр, күбәләктә ешыртып сәхнәдә йөртәләр. Шигыры шитекләр, аллы-гыллы бизәкләр, үкшәләрдән утларча ялкынганга чүрәкләр. Шигыры шитекләр, аллы-гыллы бизәкләр, үкшәләрдән утларча ялкынганга чүрәкләр. Тыпыр-тыпыр-тыпырдый, бер нигә дә карамый, дәртле матур шәпиләргә шитекләрен тиктергән. Шигыры шитекләр, аллы-гыллы бизәкләр, үкшәләрдән утларча ялкынганга чүрәкләр. Шигыры шитекләр, аллы-гыллы бизәкләр, үкшәләрдән утларча ялкынганга чүрәкләр. Мин булдырам диямін, шыр биюлі балашақның қадірлерін білемін. Шигыры шитекләр, аллы-гыллы бизәкләр, үкшәләрдән утларча ялкынганга чүрәкләр. Шигыры шитекләр, аллы-гыллы бизәкләр, үкшәләрдән утларча ялкынганга чүрәкләр. Бөтөрләмәйләнәм, җырларга да өлгерәм, куллар шапкан һәрберсенең кәефләрен күтәрәм. Шигыры шитекләр, аллы-гыллы бизәкләр, үкшәләрдән утларча ялкынганга чүрәкләр. Шигыры шитекләр, аллы-гыллы бизәкләр, үкшәләрдән утларча ялкынганга чүрәкләр. Dostlar selam. Bibi. Sen misin selam? Bibi mine bitsin, koya yerisin bitsin izleybiz. Нишләп торасың син монда? Менә яңа шитекләр киеп, җырладым. Ишетәсезме? Кемдер килә? Кая? Мин куркам. Туктале. Әйдәгез кошып карап торабыз. Әйдә онда. Çiçekli tərəzəmdə güllərim ayır gələnib bu dərinəm günlərim. Mən yalqaysam yalmaylar, söyünsəm söyünələm. O yaşına yaxdın uğruna güllərəm uğrələləm. Mən yalqaysam yalmaylar, söyünsəm söyünələm. O yaşına yaxdın uğruna güllərəm uğrələləm.
Кыйнашасыз, матур бейсіз. Кызлар, мин сезнең фанат. Мин бу хәлдән туя башладым бит әле. Биби. Биби, Мин монда. кая илтеп тыктың син безне? Ни элемтә юк, ни телефон тотмый. Чыннан да, син экспериментларың белән кылынмаган булсаң, без монда эләкми идек. Туйдың, ардың. Син әле Малефисентамы? Мин Биби. Мин чыннан да кая килеп чыкканыбызны аңламыйм. Бу нинди җир соң? Туктагыз әле, тукта. Бу ниндидер игъланнар тактасымы? Ага. 21 август 1995 ел. Алдагы атнага эш тәртибе. Уракны тәмамларга, ашлыкны амбарларга тутырып бетерергә, борчак киптерергә. Нишләргә? Борчак киптерергә. Эй, тукта, Әмир. 1995 ел дигәнме? 95-нче. Ничә ел элек буласың ул? Минем әнием туган буламысың әле анда? Әни, мин әнине шундый сагындым. Кирегә юл табылса, әнигә бер кайчан да каршы сүз әйтмәс идем. Әнине гел тыңлар идем. Барыбыз да тыңлар идек. Из
дә без хәзер 1995 елда икән. Димәк, вакыт машинасы чыннан да үз эшен эшләгән. Шулай булып чыга. Анысын аңладык. Ә кире ничек кайтырга? Мин белмим. Мин бит шаярып кына уйнаган идем. Кире кайту экспериментын уйлап тапмадым. Ишкәнсең икән. Ишәк шумарын. Дияр иде бабай монда булса. Хәби белән бабайлар монда булса, юлын табарлар иде ул. Әйе шул. Минем дәвәним дә аптырап калмас иде. Алар шәһәр читендәге авылда яши. Авылга кайтырга дип көтеп алам җай. Анда минем әдием, анда минем бабай. Бөтен дигәнгә шигырәләр шигиләр. Иң файдалы сакала бар авылда диләр. Гел кунакка дәшәләр, гел кунакка дәшәләр. Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Әбинең дәшәе, бабаемның көлүе, рәхәт итә җаен җәен. Һәр чак күңеле әби, әниләр белән авылны яратабыз. Шуңа каникул саен без кунакка кайтабыз. Гел кунакка дәшәләр, гел кунакка дәшәләр. Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Гел кунакка дәшәләр, гел кунакка дәшәләр. Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Кызлар, мин дә шулай матур итеп биргә өйрәттегез әле. Рәхмәт. Күрдегезме? Өйрәтербез диделәр. Ничек матур. Татар кыймасы. Бизәкләре сырлы. Ник без бу авылга килеп чыктык икән? Әйе. Hey! Монда кемдә булса барма? Бу нинди җир? Эй, ишетәсезме? Ниндидер музыка, име? Әйе. Анда җырлый җирдә һәр кош, анда җырлый һәр агач. Анда кайтсам мин дә башка, анда мин дә сандугач. Монда бөтенесе композитор ахры. Хәтта чыпчыклар да. Скрипка талары, дай тартылган чыбыклар, шул
Көпшік қына деген сені. Телефоннардасын дешмасам, шуны түшіріп іліп қойсам, интернет шартлайды бите. Шул әлеме, дұрыс сөйлейсің. Бик матур шығыш ясадыңыз. Әфәрин! Ишетәсезме? Кімдір келе? Бейші кімдір келе? Исәнмісіз балалар? Исәнмісіз, әби? Келіп жеттіңіз ме? Қоя келіп жеттік. Біз мұнда адаштық, әби. Адашмадығыз. Мен сізні күттім. Аяқларыңыздағы шетіклер нәқ менің янға алып келерге тиіш еділер. Нешік енді, әби? Чөнки алар әне шушы сандықтан. Сандық? Бұ нендей сандықсың, әби? Бұ балалар серлі сандық. Мұның ішінде біздің милли байлығыбыз, ғұрып-ғадәтләребез, тарихыбыз сақлана. Сандық татар үйінің бизәге болған. Шушы сандыққа әбиләребез бірне жиғаннар. Шушы сандық білән кеуге шыққаннар. Шушы сандық ішінде өзлері үшін ең қимметлі яткерлерін сақлағандар. Аха, шулай болды да де. Әйе. Сың никсің біз қазір, мұнда. Біз бит бүтінлей башқа дүниядан. Мұнда әләккенсіз екен, демек сіз тамырларыңыздан айырыла башлағансыздар. Заман сізні йолған қимметлер білен алдағандыр. Бәлки әтенелеріңізді тыңламай башлағансыздар, Олар сізні, сіз оларны аңламай кебек тыйладыр. Бар, анысы біраз. Біраз ғынамысың. Әби, нәрсәсің ул милли қимәтләр? Ул милли байлығыбызны, әби бабаларыбызның ғұрып-ғадәтләрен қадірлеу, сақлау дегенні аңлата. Ең мөһиме туған тілебізні, туған илебізні қадірлеу. Туған тіл білән туған ил, олар бір бүтін түшінше. Олар икісі де бір генә. Әби, әйдә бізге аның турыда тулырақ сөйләп кит әле. Әйдәгіз тулырақ бәйне барысын да аңлатам. Әйдәгіз. Шары шуны дизур меңеләгән елгалар тик бездә
Сіз туған ил бір генә дип җырлаганда никтер дип йөрәк тибә. Минем дә бит. Мин дә тыңда алмый тыңладым. Бу хис горурлык дип атала. Туган илең өчен горурлык. Әби, син безгә гореф-гадәтләрне өйрәт алайса? Аны туган илен яраткан, үз милләтен таныган һәркем яши өйрәнә. Ә мин сезгә менә һәрбер чын татар хуҗабикәсе белергә тиеш әйберне өйрәтә алам. О, әйдәгез әби. Без яңа әйберләргә өйрәнергә яратабыз. Әйдәгез әле кызлар, монда басыгыз әле. Һәр татар кызы токмач кисә белергә тиеш. Тезелегез әле кызлар. Тезелеп басыгыз. Чөнки татар ашы, татар табынының күрке. Әйдәгез, басыгыз. Токмач кискәндә алъяпкычлар ябынган, чәчләр яулык белән капланган булырга тиеш. Әйдәгез, кызлар, өйрәтәм. Әйдәгез. Токмаш басып кисәргә мин әнидән өйрәндем. Бер дә авыр түгел икән, кирәк бары теләгең. Башыма яулык ябынам, аяк кыш салам алга. Кулларны юып калам да тотынам мин камырга. Шулпага бәрәсте салам, йомыркасы там тулап. Он салып камыр басам да калдырам өстен каплап. Ял итергәч камырымны түгәрәкләп җәямен. Уна тактасы өстендә җәймәне киптерермен. Бер-берсе өстенә куям теленгән тасмаларны. Нечкән әзеп токмач итеп кәм кисәм мин аларны. Яңа кискән токмач белән бик тә тәмле була аш. Күңелле ярдәмчем дип әнидә мактап торгач. Башыма яулык ябынам, аяк кыш салам алга. Кемдә кирәк әниләргә шулай гел булышырга. Башыма яулык ябынам, аяк кыш салам алга. Кемдә кирәк әниләргә шулай гел булышырга. Кемдә кирәк әниләргә шулай гел булышырга. Ничек? Токмач кисү ошадымы? Әйе, бик зур рәхмәт сезгә. Мин аны элек тә өйрәнмәкче идем. Кибеттән алып булгач, нәрсәгә кирәк ул дип уйладым. Кибеттә сатылмый торган әйберләр дә бар шул. Токмач кисүнең хикмәте бит ул токмачлы аш ашауга гына түгел. Гореф-гадәтләрне өйрәнү. Шулай бит. Ә сез күрдегезме мин ничек тигез кистем? Әйе. Хуҗабикә булу рәхәт икән. Бик әйбәт, шулай булмыйча. Хәтта телефонда онытылды. Күптән онытылды инде ул телефоннар. Әби, безне дә берәр нәрсәгә өйрәтмисеңме? Татар егетләренә генә хас булган әйбергә. Кызыксынасыз икән. Димәк, сездә өмет бар. Рәхмәт, балакайларым. Хәзер генә мин сезне тиз генә әллә ниләргә өйрәтә алмам. Сезнең вакытыгыз аз. Әмма дә минем сезгә бер бүләгем бар. Бүләк? Ачыгыз әле сандыкты. Күрәсезме? Китап. О, китап. Әйе, анда милли уеннар, гореф-гадәтләр, милли кыйммәтлекләр барысы турында да бик әйбәтләп язылган. Барысы да. Карагыз, өйрәнегез.
кадерләп саклагыз. Карагыз. Без кирәгә юлны ничек табарбыз икән? Ул юл сезне үзе табачак. Уңышлар сезгә, балакайларым. Мин сөйләгәннәрне берүк онытмагыз. Онытмабыз, әби. Онытмабыз. Тагын бер үзебез генә калдык. Нишлибез? Безнең бит монда тылсымчыбыз бар. Яшул биби, әйдә серле сүзләреңне әйт. Әйдә. Нәрсә телим икән? Башка ни кирәк, шуны әйтәм. Тик уйлап кына әйт. Ярый. Шаба, поезд шаба. Поезд. Юллар кала. Шаба, поезд шаба. Киләчәккә таба. Безне әйтә. Алда әни көтә. Әйдәгез тизрәк йөгерик. Бу поезд безгә булырга тиеш. Әйдә. Поезд, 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 кайларга барасың? Поезд, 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 кая чыгасың? Поезд, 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 кайларда йөрисең? Поезд, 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 нәрсәләр эшлисең? Мин барам еракларга, шәһәрләр, авылларга, кешеләрне озатам кирәкле урыннарга. Юлга кермә, тапталма, поезд бит бик тиз бара. Ашыгып тимер юлда һәрчак йөгереш чаба. Поезд, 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 мине дә үтертәле. Поезд, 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 еракларга илтәле. Поезд, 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 күп җирләр күрим әле. Поезд, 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 дөньяны гизим әле. Станциядә туктага, шутыр әйдә вагонга. Машинист гудок биргәч, поезд юлга кузгала. Юлга кермә, тапталма, поезд бит бик тиз бара. Ашыгып тимер юлда һәрчак йөгереш чаба. Б. Тамырлар виртуаль чынбарлык уены тәмам. Виртуаль чынбарлык? Сез кая китәсез? Бу уен гына булдымыни? Менә сиңа мә. Уен дисәң дә уен. Шәп булды. Бу нәрсә? Без чыннан да хәзерге дөньядамы ул? Борчылмагыз, балалар. Сез үз дөньягызда. Читекләр сезнең белән. Чөнки сез үз дөньягызга бөтенләй башка кеше булып, күңелегез белән байып кайттыгыз. Бу чыннан да виртуаль уен гына булдымы соң? Безгә телефоннарсыз, виртуаль дөньясыз уеннар уйнарга өйрәнергә кирәк. Әби бабалар, әти-әниләр шикелле. Ул әби биргән китапта булырга тиеш. Уены виртуаль, читекләре чын.
Менә сиңа ме? Шыннан да, бу телефоннар белән тиздән баш китә бугай. Дөрес, Кәрим, телефон ул аралашу чарасы гына. Ну, һәм Шаян ТВ-ны өйдә булмаганда кушымта аша карау чарасы. Анысы инде бер сүзсез. Һәр нәрсә үз урынында кирәк шул. Гел нәтиҗәләр ясау кирәк. Һәм шул нәтиҗәләрне ясарга ярдәм итәрдәй яхшы дусларың булу. Әйе шул, ничек рәхәт, ничек күңелле. Вот шаян сәяхәт булды бу, ә? Шаянлы сәяхәт диген. Виртуаль дөньяда гына булса да, үткәннәргә кайтып килү безнең күп нәрсәгә күзебезне ачты. Без бәяләп бетермәгән кыйммәтләр бар икән. Без татар малайлары һәм кызлары. Татар булып туганбыз, татар булып яшәрбез. Бездән килгән буыннарга да татарча дәшәрбез. Казан, менә бу Татарстанның башкаласы Казан, ул кайда булырга тиеш? Ул әлбәттә Идел буенда булырга тиеш, шулай. Yüzünde күп милләтләр, һәр милләтнең үз теле. Мин татарның язмышыма, шуның өчен рәхмәтле. Туган телем, туган җирем, Татарстан бит минем. Горур
урамында балачак җырларын Сейлән фестивале җиңүчеләре башкарды, дуслар. Сәхнәдә Сейлән 2024 сезоннар ярышында катнашкан җырчыларыбыз. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә Муса Җәлил исемендәге республика премия лауреаты, Тефик Kids премиясе җиңүчесе, Шаян ТВ каналы балачак җыры халыкара балалар җыры бәйгесен инде 5 ел уздыра. Яш буынга шундый онытылмас файдалы милли мирас калдырылуыбыз өчен без Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиулы Миңнехановка һәм шәхсән туган телләр комиссиясенең рәисе, республикабызның дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Гытов улы Әхмәтовка зур рәхмәтле. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле Марат Гытов улы, сезне алкышлар астында сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Без сезнең белән бүген күңелле балачак дөньясында кунакта, искиткеч матур күңел халәтендә. Бәйгене оештыручының кем икәнен инде беләбез, ул безнең тәүлек әйләнәсендә балаларыбызга, аларның күңеленә әллә нинди үтемле юллар табып, аларга нинди матур менә сәнгать һәм милли тәрбия бирә торган ул безнең татар телендә тәүлек дәвамында эшли торган Шаян каналы. Инде форсаттан файдаланып менә Шаян каналын һәм Ислам бирдәдер әзен сәхнә артында микән быелгы Тефи 24 Kids ел Россия фестивалендә җиңүче булган өчен алкышлап алайык, хөрмәтле дуслар. Чөнки бу җиңү искиткеч зур һәм титаник фидакар хезмәт белән ирешелгән җиңү. Инде кайвакыт гаҗәпләнеп тә куясың, менә безнең әлеге бәйгегә дә инде 5 ел бит инде, ул бәләкәй генә юбилее балачак җырының. Һәм үзенә дә 6 яшь кенә булуына карамастан Шаян ТВ каналы ни кайчан әле берләнергә өрләнгән, кайчан чәчәк аткан һәм менә безгә уже инде безгә җимешен тәкъдим итте. 500 катнашучы. Алар артында яңадан меңләгән аларның теләктәшләре. 50 автор җиңүче. 25 җиңүче җыр. Аларның бит һәрберсенә күргәнегезчә клип төшерелгән. Аларның һәрберсе җыентык итеп инде QR-кодлар белән республикабызның бөтен яшь балалары, балалар бакчалары, мәктәпләр файдалансын өчен ул җыентыклар итеп чыгарылган. Һәм мин искиткеч зур бәя бирер идем бу хезмәткә, чөнки балалар белән эшләү ул безнең киләчәгебез. Менә нинди талантлы, сәләтле безнең балалар, нинди көчле рухлы һәм әдәбиятлы, мираслы, киләчәгә өметле безнең татар халкы. Бу халык белән әллә нинди җиңүләргә ирешеп була. Шуңа күрә Шаян ТВ каналына һәм менә бүгенге балаларның күпчелегенең әтияниләре биредә, аларның мөгаллимнәре, укытучылары, дуслары биредә. Менә сезгә ихлас күңелдән зур рәхмәт шундый милли җанлы булганыгыз өчен. Милләтебезнең йөзе кашы буларак аның рухи сыйфатларын кадерләп саклый белгәнегез өчен. Без менә шулай бергә булсак, без менә шулай киләчәккә балалар белән матур итеп эшләсәк, һичшиксез безнең милләтебез бай һәм киләчәгә өметле булыр. Туган телне саклыйк, туган җирне саклыйк, халкыбызны олылап, кадерләп, милләтебезне, илнекне сөендереп яшыйк, кадерле дуслар. Бик зур рәхмәт җылы сүзләрегез өчен. Әлбәттә, матур традиция буларак Сейлән фестивале җиңүчеләрен ел саен сез бүләклисез. Сейлән сезоннар ярышында катнашкан 16 ярым финалист һәм финалистларына комиссия ярдәме белән акчалата премия бирелде. Быел сезоннар ярышында гран-при иясе дә бар. Бүләкләү тантанасына күчәргә рәхим итегез. Һәм әлбәттә безнең ярым финалистлар һәм финалистларыбыз Наилә Славина, Казан шәһәре. Сәйдә Абдуллина, Казан шәһәре. Мәрьям Җаппарова, Казан.
җырчыларыбыз. Рөстәм Хусаинов, Казан. Кутлыйбыз сине. Зәлинә Шакирова, Яршаллы шәһәре. Сәйтнең бүләген без абыйсы Әмиргә тапшырабыз. Сәйт әлеге вакытта Мәскәүдә Голос проектында катнаша, аңа зур уңышлар теләп калабыз. Безнең финалистыбыз Самир Камалов, Чистай. Асыл Яр, Асыл Хуҗина, Әлмәт шәһәре. Яршаллы. Безнең финалистыбыз Камил Вәлиев, Буа. Һәм мөхтәрәм дуслар, Сәйлән 24 сезоннар ярышының Гран-при иясе Амелия Феофанова, Биектау. Амелия Феофанова, Гран-при иясе. Әлбәттә, ярым финалистлар, финалистларыбыз, без сезне күмәк фотога чакырабыз. Рәхим итегез, көчле алкышлар астында, дуслар. Кутлыйбыз, дуслар, балачак җыры халыкара җыр бәйгесенә 5 ел. Әлеге бәйгегә матур җырлар өчен бик зур рәхмәт. Игътибар экранга. 5 ел эчендә Татарстан рәисе каршындагы Туган телләр комиссиясе ярдәме белән үткәрелә торган балачак җыры халыкара балалар җыры бәйгесендә 500 кеше катнашты. 50 автор һәм композитор язган 25 җыр җиңүче исеменә лаек булды. 25 аранжировка ясалды. 25 клип төшерелде. Балачак җыры концертлар циклы кысаларында 50 концерт куелды. 25 мең бала тамаша кылды. Балачак җыры балаларны берләштерә.